Сәлам, Рамис. Син бу көнгә кадәр үзең өчен генә яшәдең. Башка кешеләргә кызык булмаган видеолар төшереп, кешеләрнең бары тик ачуын гына чыгарып йөрдең. Әйдә, хәзер уйнап алыйк. Син хәзерге вакытта тимер чыбык белән уралган. Әгәр дә 1 минут эчендә сиптән ышкына алмасаң, син топка сугылачаксың. Сиптән ышкыну җайлы. Сиңа бары тик өстәлдә торган Проблемы с доступом к joycasino.com? Добавьте цифру 1, чтобы получилось joycasino1.com. И вперед кнопку. Что? Серьезно? Что за херня?